Hayırlı kün Enver abi, исәнмесез? Привет, Зоя. Бит инде һәрвакыт фаразлыйлар, кәбисә елы ул авыр ел дип. Быел ул чынлап та сезнең өчен җиңелләрдән түгел. Анысы шулайдыр. Ничек сез үзегездә көч таптыгыз барлык бу сынауларны узып чыгарга? Кыш дуслардан, якыннардан, гаилә, туганнар дим икән. Күпчелек гаилә бергә бердәмлектә булганда, уйланулар, бик күп анысы мәчеткә барырга тырышасың, анда уйланасың. Шул ничек Аризона җырлы бит. Авыр чакларны уйлама, җиңел чакларны уйла. Шул җиңелрәк чакларны уйлап, шунда җиңелрәк буладыр. Нигезне югалтканнан соң күңел түрегездә ниндидер үкенечләр калдымы? Үкенечләр әлбәттә анысы бар, чөнки бәлки минем дә гаебем бардыр. Мин әзрәк кыюракмы или алданрак әйтсәм, бәлки әнием нисән дә калдырырым, бәлки икенче больницага салырга булгандыр, анда РКБга түгелдер бәлки. Шуңа күрә шулар эченә кыра инде. Әнине югалту минем өчен, мин төпчек 5нче бала бит инде. Әни миңа һәрвакытта инде төш биреп торган дим микән. Аның югалту мин аны югалтуын аңлап та бетмәдем. Әле генә ачыклана. Әле генә миңа ул җитми. Күз алдына килә ул һәрвакытта да. Шушы авырлыклар Алла бирсә соңгысы булсын диясем килә. Әтиегез бу көндә нинди хәлдә? Әтием бер килгән, дөресен әйткәндә, без барыбыз да беләбез, Ират бер үзе калса ул яши алмый, хатын-кызы яши әле, хатын-кыз безгә караганда һәрвакыт көчле булды. Без шәп чакны гына, хәлле чакны гына кай вакытта ләкин алып китәбез. Авырлыклар басса, без хатын-кыздан башка бер кайда китә алмыйбыз. Булай да, шәхсән тормышта да, әйтик, хатын-кыздан башка без бер кайда китә алмыйбыз. Авыр минутларда терәк ул тормыш иптәшем. Шуңа әти шуңа күрә бүгенге көнне безнең балдайы без янында апам карый изнәм белән. Ул инде бар үзен ятим тоя инде. Әнине эзли, әнине чакыра. Нигә ташлап киттең, нигә иттең ди, шуңа күрә. Әле булай, Аллага шөкер, үзе аягында йөри, ашый, эчә. Апалар бик әйбәт карый инде. Шул. Иратлар елыймы? Минем уйлавымча, көчле Ират кына елыйдыр. Ул дөрес түгел. Ират еларга тиеш түгел ди, һәммәсе. Миңа калса көчле Ират кына елый. Менә үзегезнең беркем булмаганда утырып, менә рәхәтләнеп елаганыгыз бармы? Күңелегезне бушату өчен. Мин теге елыйсы килсә, бер еракка, агачлар арасына, урман эченә кереп утырам да, шуннан елыйм. Бер үзем калганда, өйдә калганда да мин елап алырга амалым. Мин аның оят дип күрмим, мин аны теге күңелеңдәге ниләрне чыгарырга кирәк. Кайбер тормышта минем бит инде менә зрелый возраст диләр урысча әйткәндә. Шул яшькә итеп тә аңламыйча калган тормышның, урысча әйткәндә, устройство мира аңлап булмый. Не тормыш шулай төзелгән, не шундый кыенлыклар килә, аңламаучылыклар килеп чыга. Ул бара ибереңдә булганда да, Аллага шөкер, дөньябыз бөтен, торырга урыным да бар. Ач түгелбез, бөтен нәрсә дә бар. Скажем, 5-6 ел тому назад, әйләнеп кайтканда, мин бүгенге көннән күпкә, Аллага шөкер, яхшы яшибез без. Бар күңел тынычлыгы дигән әйбер. Ниядер шундый вакытта күңел тынычлыгы югалып каламы, ниме? Менә аңлатам, шуңа күрә шундый ниләр килеп чыга, аңлый алмыйсың, нигә тормыш шулай корылган икән? Не ул аңгай гына, бәлки үзебезнең дә гаип күптер анда. Бәлки башкасы да бардыр. Без теге дөньяны аңлар өчен аңа бер гомер генә җитмидер дә. Шуңа күрә әйтәләр бит, теге аксакаллар диләр, менә
Ol kişi bilimli değiller, köp bileler deyip. Olar indi şu dünyаны үтеп, ничек әйтем икән? Авырлыгын, ачысын, төшесен үтеп, алар уже билим ала үзенә. Шуңа күрә, ну авырлыкны ничә рахатны тоеп булмыйдыр. Диясем килә. Сіздің білінға қызығыз да бу өсті, улығыз оқу йортында, институтта білім ала. Балаларығыз білән, гадәттә инде улығыз белән инде әйтәсем килә. Отцы и дети проблемасы белән бәрелергә туры килдеме? Килде, ну безнең бит инде мин күбрәк кызым белән, Ирина, Рафаэль белән, улым белән. Алар бер-берсе белән общий язык таба, мин кызым белән таба. Улым белән инде безнең барыр аңламашлар килеп чыга. Әле инде менә бу елнарак дим икән, без бер-беребезне аңлый башладык. Ул теге шундай критический аңламашлыклар түгел. Булай, ну барыбер бер-берен аңламаган хәлдә без бит инде кеше. Так, әти әйтте булды, баланың безнең тәрбия дә шулай. Әле бит безнең фикерне сорап тормыйлар әтиләр. Ушкан эшләргә кирәк. Әйтелгән, әти дөрес әйткән була, әти түгелме, син аны эшләргә тиешсең. Әйткәндә, монда инде хәзер замана икенче. Балаларның да үз фикерләре бар. Анда бит тонкий шундый психолог булырга кирәк, алар белән сөйләшергә. Шуңа күрә әле бу ел, Аллага шөкер, бер-беребезне аңлыйбыз. Ну, андый хәлләр булгалады. Булмадык. Киләсе концерт сезонына нинди планнарыгыз? Планнар Алла бирсә, әзрәк репертуарны 2 ңгайга борырга, гел мәхәббәт кенә түгел. Мин бит инде белүегезчә, мин мәхәббәт турысында кайбер мәхәббәт җырчысы ди, кайбер бүтәнчәләй ди. Менә быел әзрәк тормышчанда җырлар. Агачлар турында. Агачлар, сандугачлар һәм башкасы. Алла бирсә, концертлар ачылып китсә инде. Ярый, зур уңышлар сезгә. Залларыгыз тулы булсын, тамашачыларыгыз сезне һәр вакыт алкышлап каршы алсын. Амин. Алла бирсә.